Аземеларның примерлары саныга иштеген. Рөстәм Миңнехановны Мөслим игенчеләре үстергән уҗым культуралары кырда эшлитергән техника белән таныштыралар. Районда быел 75 мең гектар чәчелә, 82% җирдә эш төгәлләнгән инде. Хәзер район авыл хуҗалыгы күрсәткечләре буенча 6нчы урында тора. 2 ел эчендә алар 8 районны узып китә алган. Әмма Марат Җаббаров монда шәхси хуҗалыкларда терлек саны кимүенә игътибар итте. Моның өчен халык белән эшләргә кирәк ди. Все меры поддержки, которые у нас запланированы на текущий год. Гомумән алганда без республика аграрийларына быел 5 миллиард сумлык дәүләт ярдәме күрсәттек. Шул исәптән шәхси хуҗалыкларга да моннан файдаланырга кирәк. Проекты, программы все выдерживаем. Барсында менә нәрсә әйтелгән, барсында эшләтерәм булабыз. Барас авырлыклар бар, но без җиңәргә тиеш. Аннары Рөстәм Миңнеханов Август Мөслим сөт комплексына юл алды. Монда 4000 баш терлек асрыйлар, яртысы савым сыерлары, алар 63 тоннадан артык сөт бирә. Татарстан рәисенә яңа төзелгән сөт товар комплексында күрсәттеләр. Биредә роботлаштырылган 18 сау җайланмасы урнаштырганнар. Бу илдә роботлар саны иң күп булган шундый беренче ферма. Монысы Минзәлә районы, эшкәртеләсе җирләр 97 мең гектардан артык. Чәчүне төгәлләргә 3 көн кирәк диләр. Әзерләдек 107 килограммда бу ашлама егетләр. Әле команда кайталар. Сезгә әйттем инде быел күбрәк итеп менә ругылыга карап инде ни белән җиткәй сәйер формада шикәр белән кертүе. Районда терлек санын арттыру өчен яңа комплекслар төзелә, әмма шәхси хуҗалыклар буенча карап бетерәсе мәсьәләләр бар. Рөстәм Миңнеханов механизаторлар һәм авыл җирлеге башлыкларына авыр эшләре өчен рәхмәтен җиткерде. Аллаһның рәхмәте яусын. Татарстан рәисе Кама Беконы җәмгыятенең Минзәләдәге бүлекчәсе белән дә таныштым. Монда 8 меңнән артык баш мөгезле эре терлек бар. Узган ел биредә 10 мең тонна сөт һәм 207 тонна ит эшкәрткәннәр. Түбән Камада Рөстәм Миңнеханов иң элек механизаторларның эш шартлары белән таныштым. Алар да бу көннәрдә чәчүне төгәлләргә тора. Остаются у нас высокомаржинальные культуры, рапс, кукуруза. Хәзер Түбән Кама районнарының нәтиҗәлек рейтингында 11нче урында тора. Соңгы елларда монда мөгезле эре терлек шәхси хуҗалыкларның саны артып киткән. Развитие идет, и планы у них большие по Түбән Камалларның фермалар төзү буенча да планы зурдан. Узган ел 3000 гектар кулланылмый торган җирләрне эшкәртә башладылар. Кулачланмыйча калган урыннарда эшне быел да килеп бетергә ниятливез. Очрашуда сөт сатып алу бәясенең түбән булуы турында да сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов хәзер әлеге мәсьәләне федераль дәрәҗәдә хәл итү юллары карала дип белдерде. Мөслим, Минзәлә, Түбән Кама районнарыннан Рүзәл Шарипов, Яңа Гасыр каналы.